25 март көнне Тубыл шәһәренең Себернең инжесе сәүдә һәм күңел ачу үзәгендә Садака бәйрәме шау-гөр килеп узды. Бәйрәм тамашачылары җыр, биюләр, милли уеннар, кәнфит, акча чәчүласын карадылар һәм үзләре дә теләп катнаштылар. Безнең авылда бәйрәм булды. Кичә генә 24 март көне Маслав авылында һәм Бушнаш авылында бик әйбәт үтте. Балалар күп килде, шәһәрдән килделәр. Һәркем үз балалары белән, туганнары белән авыл халык әсерләнгән матур итеп. Күп ырсыклар булды, конфетлар, шампуньнар, оллы-зур коробкалы конфетлар, чәйләр дә чачтылар, акча да садака бирделәр. Без һәркемебез дә бөтен авылдашларыбызга исәнлек, саулык, сәламәтлек теләп, янәге елларга ялашсын дип теләкләр теләп калдык. Татарский центр культурага зур рәхмәтле. Мин беренче мәртәбә бу бәйрәмдә. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Монда мәдәният үзәге артистлары белән бергә Илдус һәм Тәнзилә дуэты, Алсу Симонова, Хәсән Хучашев, Лариса Чамилова башкаруында җырлар яңгырады. Кече яшьтәгеләр, яшүсмерләр, өлкән яшьтәге тамашачылар бергәләп күңел ачтылар. Халкыбызны берләштергән бәйрәмнәребезне саклауда тамашачылар викториналарда катнашып, бәйрәмгә ям өстәделәр. Садака бәйрәмнәре Тубылда күңелле һәм оешкан рәвештә үтте.